Qozondagi shaxsiy yog'liq салу станцияларының бірсі bu. 92 маркалы бензин 42 сом миллі тиын, 95-лісі 45 сом миллі тиын тұра. Раньше здесь заправлял, сейчас скажу. Элек бұл станцияда якынша 20 литр 815-820 сомға шығайды. Қазір 850 сом. Статистика мәгълүматларына қарағанда, Qozonda бензин бәясе соңғы 2 атнада арта башлый. Ягъни әле гыйнвар айындагына машинаның багына ягулыкны туп-тулы иттереп 2000 сумга салып булайды. Хәтта калган акчага капкаларга да әйбер алып булайды. Хәзер исә юк. Мұны тикшерүләрдә раслый. РИА Новости шундай рейтинг төзегән. Кайсы төбәктә уртача хезмәт хакына күпме бензин алып була. Беренче эш урында Мәскәү шәһәре, Ямал-Ненец һәм Чукотка автономияле округлары. Татарстан 35-нче урында. Бездә уртача хезмәт хакына 92 маркалы бензинны 799 литр сатып алып була. Әзгіне бір сумға. Нормальные цены. Честно говоря, я в день 150 рублей заправляюсь у меня на газу. Татарстанда бензин бәясе 2020 елның июненнән бирле тотрыклы иде. Ул гыйнвардан үзгәрә башлый. Илдә ягулык бәясе артуны белгечләр бензин җитештерүче заводларның сату бәясе һәм биржадагы бәя үзгәрүе белән аңлата. Декабрь айында чагыштырып караганда, январь башына 5000 сум бер тоннасына бәя күтәрелде. Шуңа күрә инде автозаправкаларда сатучылар күтәрергә мәҗбүр булдылар. Татарстанда бүген 1000-нән артык ягулык салу станциясе бар. Шуларның 30% урта һәм кече бизнес вәкилләре. Бәяләрне арттырсак та инфляция күләменнән дә зуррак күрсәткечкә түгел диялар. В России нефтепродукты в розницу. Россиядә нефтепродуктларның бәясе булып сатканда инфляция күләменнән зуррак күрсәткечкә артырга тиеш түгел. Ел сайын ул 4-5%, ягъни кварталлап бүлсәк, 1% соңгы 2 елда хәтта шул күрсәткечкә дә арттырмый торган идек әле. Хәзер күпләп сату бәясе артты. Біз 5 сумга алып 4 сумга сата алмыйбыз бит инде. Күпләп сату бәясен киләүче юк ди АЗС җитәкчеләре. Шуңа бәя йөгәнсез. Россия энергетика министрлыгы әлеге мәсьәләне күзәтеп торачакбыз дип ышандырды инде. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.